Гүлнара Хайдарова. Ак әкият. Бездән бик еракта, Төньяк полюста Арктика дигән җир бар. Анда бик матур, бик кечкенә аю баласы яши. Кар кебек ак булганга, әти-әнисе аңа Аппак дип исем кушкан. Аппак карда уйнарга, башка аю балалары белән качышлы уйнарга ярата. Тагын бик кызыксынып, әти-әнисенең балык тотканын карап тора. Алар рөхсәт итсә, үзе дә балык тотар иде ул. Тик олылар Аппакны бозлыкка якын китерми шул. Нәни аю баласы салкын суга төшеп китәр дип курка. Аппакның бик тә зур балык тотасы килә. Менә шул вакыт барысы да аның дәү һәм батыр аю икәнлеген күрер иде. Бер көнне ул хыялын чынга ашырырга уйлады. Әти аю белән әни аю өннәреннән еракта, зур бозлыкта балык тота иде. Аппак та шунда ашыкты. Бозлыкка барып җитүе булды, ул нәрсәнеңдер елаган тавышын ишетте. Аппак тавыш яңгыраган якка ашыкты. Булан кызы Бану елый икән. Тәпие белән боз ярылган урынга кысылып калган да, шуннан чыга алмый. Аппак Бануга бу капкыннан чыгарга ярдәм итте. «Рәхмәт сиңа, Аппак», – диде Бану. «Мин шундый курыктым. Абыйларым белән урманга азык эзләргә барган идем. Шунда яман килеп чыкты да, төрлебез төрле якка йөгерде. Мин бозлыкка чаптым». «Яман дисеңме? Ул теге Росомахамы инде? Әти-әнием миңа ул явыз хайваннан ераграк торырга куша шул». Шул вакыт Бануның матур күзләре тагын да зурайып китте. Ул башы белән урман ягына ымлады. Урманнан аларга таба куркыныч күзләрен ялтыратып, яман йөгерә иде. «Аппак, беттек!» дип елап җибәрде Бану. «Курыкма!» дип тынычландырды аны Аппак. «Әнә теге кар кертен күрәсеңме? Әйдә, шунда тизрәк өн казыйк та, качыйк!» Берничә минуттан өн дә әзер иде. Бану эчкәрәк үтте. Аппак кара борынын ак тәпиләре белән каплап, чыгу юлына аркылы ятты. Зур ак аюларның шулай эшләгәнен күргәне бар иде аның. Менә нәниләр качкан кар керте янына яман да килеп җитте. «Сәер! Бик сәер!» дип ырылдады ул. «Мин монда ике шәүлә күргән идем. Кая киткәннәр соң булар?» Росомаха бозлык өстен тагын бер кат урады. Аннары ачуланып, урман ягына китеп югалды. «Фух, китте бугай», диде Аппак. Һәм әкрен генә кар кертеннән чыкты. «Әйдә, Бану, мин сине өеңә, әти-әниең янына озатам». Дуслар өйләренә таба юнәлде. «Бану, кара! Нинди зур һәм озын йонлы хайван!» дип кычкырып җибәрде Аппак сәер хайванга күрсәтеп. Ул сарыкка да, үгезгә дә охшаган иде. Тәне озын һәм куе йон белән капланган. «Бу бит Баһадир абый», диде Бану. «Сарык үгезләрнең иң көчлесе». Сарык үгез дә нәниләрне күреп алды. «Балалар, сез нишләп бозлык янында үзегез генә йөрисез?» диде ул калын тавыш белән. «Монда куркыныч, бозлы суга килеп төшүгез бар. Тагын бу якларда явыз Росомаха йөри диләр». «Беләбез, беләбез, Баһадир абый», дип әйтергә ашыкты Бану. «Мин инде бозлы суга да егылдым. Росомаха тырнагына да эләгә яздым. Ләкин Аппак мине коткарды». «Улым, син кечкенә генә булсаң да бик батыр икәнсең бит», дип елмайды сарык үгез. «Күкрәгеңдә кыю аю йөрәге тибә синең». Сарык үгез белән саубуллашып, дуслар юлларын дәвам итте. Менә еракта төньяк боланнары көтүе күренде. Бану Аппакка рәхмәт әйтеп, туганнары янына йөгерде. Аю баласы моңсуланып калды. «Зур балык тота алмадым бит мин. Хәзер инде әти-әнием минем дәү һәм батыр икәнлегемә ышанмас. Балыкка да алмас», диде ул үз алдына. Шул вакыт кар кертендә ак ябалак Карбикә апа күренде.
Борчылма, балам, диде ул ягымлы итеп. Батырлык беләктә түгел, йөрәктә ул. Бануны коткаруың турында инде бөтен урман белә. Әти-әниеңә синең батырлыгың турында үзем әйтермен. Шундый батыр улларын балыкка алмый калмаслар, диде Карбикә. Һәм аю баласының өенә таба очты.